Хайырлы кеш, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Республикабыз башкаласы белән бергә Мөслим дә быел төрле республика күләм һәм халыкара форум кунакларын кабул итте. 14 июнь көнне мөслимлеләр тагын бер тарихи вакыйганың шаһидлары булдылар. WorldSkills һәм WorldSkills Казан 2019 флагы эстафетасын кабул итеп алды. WorldSkills Казан 2019 флагы эстафетасы Россия Федерациясының 24 регионы, Татарстанның 43 районы һәм 2 шәһәре аша узачак. Флагларны әлеге эстафетаны оештыру комитеты вәкилләре алып килде. Флагларны Курай паркына армрестлинг буенча Европа беренчелегендә җиңү яулаган егетләребез Илһам Бариев һәм Ислам Гайнуллин алып килделәр. Биредә кунакларны район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Безнең төп максат бүген эшләп килгән икътисадны тотарылган имин дигән киләчәген күрәсебез килсә, шушы җирлегебездә туып үскән балаларыбызга дөрес юнәлеш биреп, дөрес һөнәр биреп, аларны без эшкә юнәлтергә тиеш. Бу вакытта гына җирлегебез тагында матур булыр, җөмһүриятебез тагында нык булыр, илебез тотырлыклы булыр, һәм киләчәгебез матур булыр. Шуңа күрә барыгызны шушы тантана белән тәбриклисем килә. Район үзәк поликлиникасының өлкән шәфкать туташы Рәзилә Хәбибуллина да әлеге тарихи вакыйга уңаеннан горурлануын белдерде. Гомумән, нинди генә һөнәр иясе булса да, һәрбер һөнәр иясе үзенең эшенә намуслы итеп караганда гына республикабыз чәчәк атыр, Мөслим районыбыз алга китәр дип өметләнеп калабыз. Бәйрәм белән барыгызны да сәламәтлек, озын, иманлы, ныклы гомер телибез барыгызга да. Рамил Муллин WorldSkills төбәк чемпионатында катнашкан укучыларга һәм тренерларга район башлыгының рәхмәт хатларын тапшырды. WorldSkills Казан 2019 флагына Мөслим гербын беркетте. Рамил Муллинга чемпионатны оештыру комитеты тарафыннан эстафетада катнашучы сертификаты тапшырылды. Кунаклар шулай ук агромастер җитештерү компаниясе белән дә таныштылар. Мөслим районыннан соң эстафетаны Саба районы кабул итеп алды. Фәрида Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 2 июнь көнне Мөслимдәге кояшлы кыял зонасында халыкара Land Art фестивале старт алып, 8 июньгә кадәр дәвам итте. Дөньяның төрле илләреннән һәм Россия шәһәрләреннән килгән иң көчле 15 команда 6 көн дәвамында үзләренең идеяларын Land Art сәнгатенә тәкъдим иттеләр. Фестивальнең ябылу тантанасында район башлыгы Рамил Муллин, Татарстан Республикасы Яшьләр белән һәм спорт министры урынбасары Ринат Садыков, Созвездие Йолдызлык сәләтле балалар фестиваленең җитәкчесе Дмитрий Туманов катнашты. Урыннан хәбәрчеләребез репортажы. Land Art фестивале Россиянең төрле шәһәрләреннән һәм чит илләрдән талантлы рәссамнарны һәм дизайнерларны берләштерде. Фестивальдә Италия, Испания, Казахстан һәм Россия дизайнерлары катнашты. Табигый материаллардан төзелгән арт-объектлар кояшлык ландшафтын органик рәвештә тулыландырып, бүген әлеге композицияларга күпләр соклана. Фестивальны оештыру белән янып кибергән район башлыгы Рамил Муллин үз чыгышында әлеге фестивальне үткәрүдә зур өлеш керткән һәркемгә чиксез рәхмәтен белдерде. Атна дәверендә бик зур чара узды. Безнең инде ул беренче халыкара чара дип әйтергә булыр. Чөнки нәрсә әйтсәң дә 5 ел хезмәтнең аның инде җимеше дә булырга тиештер. Әлбәттә бик зур хезмәт куелды. Мин ди ихлас күңелдән рәхмәтемне җиткерәсем килә райондашларга. Шушы матурлыкны төзегән һәм инде үз кулы аркылы үткәнгән һәрбер кешегә. Дмитрий Туманов биредә киләчәк паркын күрүендә әйтте. Здесь действительно рождается что-то новое, удивительное в строительстве, в архитектонике, в взаимоотношении между городами, в государстве, в нашей огромной России. Действительно, вот эти проекты очень нужны, чтобы люди наши, с необъятной нашей родины было место, которое у нас олицетворяет, ну, для нас всю планету. Новосибирск шәһәреннән килгән Наталья Солдатова белән Марина Смирнова командасы фестивальдә беренче урынны алды. Команда ясаган түгәрәк һәм шаршыкларны фестивальнең ябылу тантанасы алдыннан тере чәчәкләр белән дә бизәделәр. Икенче урынга тормыш пазлы кебек композициясын тудырган Анастасия Чернигина белән Анна Васильева чыкты. Метаморфоза арт-объекты 3нче урынга лаек булды. Аны Екатеринбургтан Елена Иванова һәм Ольга Ушакова ясады. Онлайн тавыш бирүдә Иркутск шәһәреннән килгән Елена Бусова белән Юлия Бугакованың «Без бер суның төрле тамчылары» композициясе җиңү яулады. Тамашачылар симпатиясе призына мөслимлеләр Альберт Менхаҗев белән Фаиз Бикташев лаек булды. Парк очень шикарно, все мы регулярно ездим, ну то бишь каждый год.
Очень нравится, молодцы. Организация хорошая, дети в восторге. Очень все красиво сделано. Мы были буквально 2 дня назад, еще все делалось. То есть мы видели сам процесс. Очень хорошо, красиво все. Hazırlık motorlar bitirdiler, şunday kompozisiyalar yasab bitirgenler. Çitten de mine qonaqlar kileler, türlü şäherlerden ekskursiyaga kileler. Bik motor indi, bik quvonamiz, şotlanamiz, eskitmeli. Большой привет из города Елабуга. Мы приехали специально сюда на праздник, на Сабантуй. И сегодня нам посчастливилось прийти на эту замечательную, чудесную набережную. Мы просто в восторге такой красоты, такого творчества. Честно говоря, вот в Татарстане я не встречала. Параллель галәм белән бер бөтен булып, флористик кораллар, ботаклар һәм таяклар белән эш иткән кунаклардан истәлеккә калган композициялар кояшлык ял зонасын бик озак бизәп утырыр әле. Илья Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Православие динен тотучы райондашларыбыз якшәмбе көнне Рушшуган авылында Изге Троицаны бәйрәм итте. Бәйрәмнең матур мизгелләрен безнең иҗат төркеме дә карап кайтты. Изге Троица Пасхадан соң 50 көн узгач билгеләп үтелә. Бәйрәм көнне чиркәүләрдә аерым служба узган. Онытылып барган дини бәйрәмебезнең яңаруына сөенеп бетә алмыйбыз ди өлкән буын. Жители стараются к этому дню испечь что-то, приготовить что-то, угостить людей, попотчевать и сами повеселиться, радостно провести этот день. Русшуган авылындагы Изге Николай чиркәвендә иртәнге сәгать 8-дә үк дини литургия башланып китте. 3 сәгатьтән артык дәвам иткән гыйбадәттә олысы да, кичесе дә күп катнашты. Аннары алар хаҗ йөреше белән авылның икенче башындагы часовняга юл тотты. Аның ихатасында да гыйбадәт шактый вакыт дәвам итте. Теперь будет традиционным на Троицу будет проходить вот такой вот фестиваль небольшой такой, ну, вроде и танцев, песен. И очень прекрасно, что это именно сделали на Троицу, один из 12 великих праздников Русской Православной Церкви. Быел Троицаны әнә шулай авыл көне буларак та бәйрәм итәргә уйлаганнар. Киләсе елга Русшуган авылына нигез салынуга 300 ел тула икән. Шул уңайдан Троицаны тагын да киңрәк масштабта үткәрергә ниятлиләр. Бу бәйрәм һәр ел үткәрелә, но только мондай масштабта үткәрелгән юк иде. Җыелышта депутатлар белән шундый решениегә килдек тә Троица үткәрергә булдык инде. Гостей приглашенных много, участников много, все вроде в праздничном настроении. С утра у нас прошел молебен святой. Ну а сейчас будет, наверное, самый красивый праздник, продолжение праздника. Это песни, пляски, шутки, веселье, игры. Сегодня Рушшуган, он просыпается новой жизнью. Здесь появляются свои новые традиции, которые возродились уже много-много веков назад. Здесь прожило очень много людей, здесь работало, здесь воспитывалось очень много-много детей. И поэтому нам хочется поблагодарить всех шуганцев, которые стремятся сохранить свои традиции. Бәйрәмнең күңел ачу өлешендә авыл үзешчәннәре түгәрәк эчендә утырган каен агачы тирәләй җырлап бие бәйләнде. Котлау тәбрикләүләрдә җыр бию, уен көлке һәм бәйгеләр дә күп булды. Шунда ук аттракционнар, бәйрәм сәүдәсе гөрләде. Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Язгы кыр эшләре төгәлләнеп, чәчүлекләр тишелеп чыккач, ел сайын аларны карау уза. Быел да район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе каршында комиссия чәчүлекләр белән танышып чыкты. Тулырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Комиссия Туганьяк, Намус, Август Мөслим агрофирмалары һәм крестьян фермер хуҗалыклары басуларында үсентеләрнең тишелеше белән кызыксынды. Чәчүлекләрнең сыйфатына һәм чисталыгына бәя бирде. Районда башкарылган язгы кыр эшләре турында район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ренат Валиев таныштырды. Быел гына техника яңартылуга 500 миллионнан артык акча сарыф ителде. Семена яңартылды 1100 тоннадан артык. Булар шулай ук барсы да инде яхшы уңышка нигез дип әйтеп китәргә кирәк. Шуңа менә бүгенге көндәге халәткә карасак, уңай
оценка берер егенде. Комиссия составында эшләгән сыйфат аксакаллары лаеклы ялдагы хезмәт ветераннары Рөстәм Шарипов һәм Ильяс Зиннуров игеннәрнең тиешлешенә, басу культурасына югары бәя бирде. Хуҗалыкларда кулланылучы яңа технологияларны хуплауларын белдерде. Район хезмәтчәннәре шушы кырда үскән икмәкләрне исән сау матур гына җыеп алып, халыкка биреләсе яшәү чыганагы битендә шушы финанс яктан ныгып шушы агрофирмалар халыкка инде тиешле вакытында хезмәт хакын биреп, һәрбер семьяны куандырсак иде. Борынгыдан халкыбыз кырдагысы түгел, амбардагысы икмәк дип әйтергә яраткан. Әйе, тишлеп чыккан игеннәрне тәрбияләп үстереп, аларны түкми-чәчми җыеп та аласы бар. Игенче механизаторларыбыз әлеге җаваплы хезмәттә дә сынатмаслар. Өстәлләребезнең икмәкле булуында мөслимнәрнең дә лаеклы өлеше булыр. Фәридә Гантинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ветераннар сабан туен үткәрү җирлегебездә матур традициягә әйләнде. Өлкәннәр бу бәйрәмнең күркәм йолаларын саклап, гармун тартып, җыр-моң белән ярышларда катнашып, көн дәвамында күңел ачтылар. Нурлыгаян паркында быел да зурлап ветераннар сабан туе үткәрелде. Кече майданда ветераннарыбыз төрле уеннарда катнашып, үзләре үк артистлар булып, җыр биюләре белән бәйрәм итте. Бәйрәм гармунчы егетләрнең тальян тартып урам әйләнү күренеше белән башланды. Майданга җыелган халык тәбикмәктән дә уз итте. Сүнмәздәр коллективы үзенең баян хромка уен коралларында осталыкларын күрсәтте. Өлкәннәрне бәйрәм белән котларга район башлыгы Рамил Муллин да килде. Чынында татар халкының инде төп җыены бер-берсенең хәлен белә торган, туган томашларның хәлен белә торган зур бәйрәм сабан туе үтеп китте. Хәзер инде ниһаять оныкларны, балаларны бөтенесен озатып бетергәч, ниһаять үзегезгә дә шират җитте. Шуңа күрә шушы теге улы мәшәкатьләрдән котылып, үзегезгә бәйрәм ясау хөрмәте белән сезне ихлас күңелдән котлыйсым килә. Ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов та ветераннарга җылы теләкләрен җиткерде. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Миргалиф Ханнанов үзенең матур җырларын бүләк итте. Традициягә әйләнеп баручы ветераннар сабан туен уздыру бик матур күренеш. Күрше районнардан килгән апа-абыйлар да мөслимләр белән бергә күңел ачты. Сабан туй бизәге булган уеннарда катнашып, җырлап, биеп, шигырь сөйләп күңелләрен күтәрде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, мөселман кардәшләр. Бүген зур бәйрәм. Район хакимиятына бик зур рәхмәт, шуннан да ветераннарны зурлап, хезмәт иткән кешеләрне зурлап, аерым сабан туй ясаган өчен мин үземнең исемнән, семья исеменнән, балаларым исеменнән рәхмәт әйтергә телим. Бүген безнең көтеп алган 1 еллык сабан туебыз. Күңел иттереп үткәрәбез, биебез, җырлыйбыз. Кайткан кунаклар белән танышабыз. Аларга изге гомерләр телибез. Киләсе елда да шушылай матур иттереп очрашырга язсан, ил көннәр матур булсын, җир йөзендә мунлык булсын, сәламәтлек булсын, һәм бер кеше дә авырмасын, авырган кешеләргә Аллаһ Тәгалә дәва бирсен. Бергә җыелырга язсын, бәйрәмнәр матур үтсен, шушылай иттереп, күңелле иттереп, яшьләр, картлар үзенчә инде күңелле җалы итсеннәр. Безне һәр елны Фирая белән Марак шушы ветераннар сабан туена чакыра. Аларның бу чакырган сабан туйларын көтеп алабыз, сагынып киләбез. Минем иптәшем шушы Мөслим районының Бәләкәй Чакмак авылыннан. Шуңа күрә очраша торган дусларыбыз да күп. Һәр елны киләбез, сөенеп киләбез. Бу бәйрәмне оештыручыларга чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Аллаһка шөкер, ана үзебез исән сау, мөслимнәр дә, таныш-белешләр дә исән саулар. Бер очрашу үзе бер гомер. Без моны көтеп алабыз. Чакырсалар ярар дип инде дуа кылып ятабыз. Бер-берсе белән сагынышып күрешү, дөнья хәлләрен барлау гына түгел, җанга дәва бирә торган очрашу та бит әле ул сабан туе. Бәйрәмдә һәркемнең кәефе күтәренке булуын күреп, сигенеп кайттык бездә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Якшәмбе көнне Боланлы авылында Коръән Кәримне яттан һәм төгәл уку буенча бәйге узды. Анда күрше-тирә авыллардан һәм районнардан да конкурсантлар катнашты. Тулырак Әлфинур Ногманова репортажында. Боланлы авылында иман нуры таратучы Корбангали мәчетенең сафка басуына 20 ел. Әлеге даты уңаеннан зурлап «Мин исламны яратам» бәйгесе оештырылды. Районда әлеге авыл масштабында беренче тапкыр уздырылуына карамастан, оештыручыларның нык тырышканлыгы күренеп тора.
Конкурсның төп иганәчесе Ознакай районыннан шәхси эшмәкәр Алгиз Кырбанов. Аның бала чагы һәм яшьлек еллары шушы авылда үткән. Бәйгене үткәрү идеясында Алгиз тәкъдим иткән. Мөслим районында беренче тапкыр үткәреп, шушындый эшне башкарырга булдык. Без инде Мөслим районында бик күп эшләр эшлибез. Сабан туйлары оештыру, көрәш бәйгеләре бик күп була. Мөслим районы ул дин буенча бик түгел һәм тапкыр як, дингә якын халык. Алгиз Кырбанов чараны оештыруда, ислам динен таратуда башлап йөрүчеләргә рәхмәт хатлары, истәлек бүләкләре әзерләгән иде. Район советы аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов мондый чараларның дәвамлы булуын теләде. Авылларда беренче булып оештырылган шушы Кырбан бәйгесендә шушы катлы халыкны җиңи алган баланы җирлегенә рәхмәт әйтәсем килә. Һәм әлбәттә инде аның җирлектә безнең эшләп йөрүче мәчетебезгә дә, спонсор егетләребезгә дә, менә чыннан да бездән булган изгелек, бездән булган бәрәкәт тукталмыйча җирлегебезнең үсешенә тагында бер этәгеч булсын. Бәйгедә 50ләп конкурсант көч сынашты. Ул хатын-кызлар һәм иратлар арасында аерым-аерым 4 яшь төркемендә үтте. Коръән укучыларга хәзрәтләрдән һәм мөгаллимәләрдән торган казыйлар төркеме бәя бирде. Бәйге шарты буенча һәркем Коръән сүрәләре укыды, ислам дине нигезләренә кагылышлы сорауларга җавап бирде. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Iyяка нa'буду ва iyяка настаин. Җиңүчеләргә дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Чара барышында балалар өчен мәктәп яны территориясендә кече сабантуй оештырылуы бәйрәмне тагын да бизәде. Шул әтием төзеткән мәчетне чакыру өчен бу туйга без бик зур шатланабыз, бик зур рәхмәт. Теләшәккә дә бу мәчет гөрләп яшәсен. Әйе, мәчет мәдрәсәләребез гөрләп эшләсен, хак юлга басучылар күбрәк булсын, авылларыбыздан бәрәкәт китмәсен. Һәркем шулай дип теләде. Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 12 июнь көнне Курай паркында Россия көне уңайыннан балалар өчен бәйрәм чарасы узды. Бу көнне сабыйлар асфальтта рәсем дә ясадылар, төрле уеннарда катнашып, бүләкләр дә аттылар. Бәйрәмне мизгел яшьләр үзәге һәм балалар сәнгать мәктәбе хезмәткәрләре оештырды. Бәйрәмдә катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Ранасовны тәбрикләде. Күптән түгел генә әле без сезнең белән шунда иң беренче җәйнең бәйрәмен балаларны яклау көне уздырган идек. Бүген инде дәүләтебезнең иң зур бәйрәмнәренең бусы Россия көненә җыелдык. Бәйрәмдә күңелле стартлар һәм төрле уеннарга аерым урын бирелде. Балалар асфальтта рәсем ясау бәйгесендә дә бик теләп катнаштылар. Сәнгать мәктәбе коллективы әзерләгән концерт чараны тагын да ямьләндереп җибәрде. Без инде мизгел яшьләр үзәге һәм игелек уят отряды волонтерлары белән балаларга төрле уеннар уйнатабыз һәм инде акция үткәрәбез. Бәйрәмнәр белән сезне, Россия көне белән күбрәк шушындай матур мероприятиялар үткәрәсәм, матур паркта бик күңелле була балаларга да, өлкән кешеләргә дә, барча халыкка. Бәйрәм белән сезне. Мизгел волонтеры бу бәйрәмгә катнашуым бик шат, мондый бәйрәмнәр гел үткәрелеп торсын иде. Балалар өчен төрледән-төрле тәм-том саткан сәүдә нокталарын да үз итте бәйрәм кунаклары. Уеннарда һәм бәйгеләрдә катнашучыларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Пушкин скверында рус язучысы Александр Сергеевич Пушкинның тууына 220 ел тулуга һәм рус теле көненә багышланган чара узды. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Укытучылар һәм укучылар әзерләгән концерт күңел ачу программасы бөек шагыйрьнең тормышына һәм иҗатына багышланган иде. Ничә буын яратып укыган әкият геройлары кунаклар алдында моңарчы күрелмәгән илләр, диңгез һәм утрауларны ачты. Гениальный поэт. Как у татарского народа есть поэт Тукай, так и у русского народа есть поэт Пушкин. Оба гениальные поэты, писатели. И главное, еще Пушкин запомнится всем детям как любимый сказочник. Поздравляю вас с днем его рождения. Поздравляю вас с днем русского языка. Пусть оба языка будут в вашем репертуаре, в вашем общении на равных условиях.
С праздником! Балалар шагыйрьнең әсәрләрен генә түгел, Пушкинга багышлап язылган шигырьләрен дә укыды. Чара барышында төрле интерактив майданчыклар, язучы иҗатына багышланган рәсемнәр һәм кул эшләре күргәзмәсе эшләде. Сквер Пушкина сегодня встречает своих гостей, ценителей, любителей русского языка. Сегодня день рождения великого русского поэта и писателя Александра Сергеевича Пушкина. И на данном сквере собрались именно любители данного поэта и писателя. Я считаю, такие мероприятия нужно проводить, потому что мы не должны забывать таких знаменитых людей, как Александр Сергеевич Пушкин, и помнить нашу литературу всегда. Пушкинның танылган әкият геройлары да чарада катнашучыларның күңеленә хуш килде. Бу көнне скверда сөйгәне белән һава сулап йөргән Пушкинны да очратырга мөмкин иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам. Хәбәрләр чыгарылышыннан соң сез район үзешчәннәренең концертын карый аласыз. Икінің 19 елның 8 сентябрі 6 шақырылыш Татарстан Республикасы Дәулет Советы депутатларын сайлаулар. Татарстанда яшәүче һәр кемнең тавышы мөһим. Минем Татарстан, минем тавыш. Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл, һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр, һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. Татарстанда 7-нче ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. В нашей жизни есть символы, которые дарят ощущение чуда, показывают нашу любовь или помогают не забыть. Долгое время красная гвоздика была символом памяти об ушедших от нас ветеранах. Сегодня значок «Красная гвоздика» становится способом помощи ветеранам, живущим среди нас. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного. Готово. Спасибо. А гарантия? Минуточку. Вот ваш электронный чек. Пользуясь услугами самозанятых, можно подтвердить свои расходы документально, получив чек в электронном виде.
Тату гомер кичереп өлкәнәйгәч тә бер-берсенең күзенә генә карап торучы, һәр эшне киңәшләшеп башкаручы парлардан илаһи нур бөркелә кебек. Яңа Карамал авылында яшәүче Әлфинә һәм Тимерхан Асылгәрәевләр нәкъ шундый соклангыч бар. Үрнә гаилә буларак авыл җирлегендә үткәрелгән бәйрәм кичәләрдә аларның урыннары гел түрдә. 7-нче классны бетергәч колхоз эшенә тартылдык инде. Аттаклар булды. Бабаем нәрсә эшләсә, шуны эшләргә тырыштым. Мин малда караштым. Умартаны бергә караган булабыз инде. Бергә карайбыз умартаны. Барсына да бергә инде. Икебез. Булай инде пешен шапсакта. Пешен шапсакта, пешен дә шаптык. Барсы да утын да кистек. Барышны да уттык. Иң авыр эшләр бергә булды инде. Бабай үзе колхоз умартасында караулда булды шунда, аны умартасы да булды. Колхоздагында да үзендә дә тотты инде. Малай, аны бөтен кеше дә асрый алмады бу хатта, аны кеше тота алмады. Тимерхан абый мәктәптә укыганда колхозда хезмәт куя. 14 яше тулган карусыз малайга Куйбышев исемендәге колхозның той көтүен ышанып тапшыралар. Соңыннан шушы хуҗалыкта озак еллар механизатор һәм бригадир булып эшли ул. Әле күп мәртәләр күп эшет багана булды. Ул әкренләп кенә кирде ул теге менә рам Халыга умарта дигән шуңак. Алар төрле ясады, алар бер стандарттагына түгел инде. Барыбер дә үзләре ясады инде. Умарта караган шагынаттан шарак карага кирәк инде. Аны пранзардан китсәң үзеңне шага башлый ул. Үзең чиста булсаң, мин үзем менә кургала киеп караган юк. Менә минем өнекәш бар анда. Ул рәтле битлек тә кимәй. Yapmay. Hatta üstüne jöylәп карай ул аны. Тимерхан абый умарталар тота. Бүген иртәгә 80 яшен тутыручы райондашыбыз аларны яшь бала карагандай тәрбияли. Көччеләр инде. Әле буларны ул салып, ул шагарасылар бар хәзер. Аларны мин шагаргач асларын, миләр рамнарын югына ашарына бердем. Як ашрамнар калдырганым. Ул әле пока. Тагына хәзер буны караштырып тора кирәк инде әлбәттә. Шагарып куйдым да эшбетте түгел. Әлфинә Павла Тимерхан абый 4 бала үстергәннәр. Аларның бүген барысы да гаиләле, үз юлларын тапкан кешеләр. Әлфинә пакул эшләренә мөкибән. Урындык, урын җир япмалары, җептән чәчәкләр бәйли. Фамираннан чәчәкләр ясый. Аның кул эшләрен күргәзмәләргә дә бик еш алалар. Әлфинә апаның тере чәчәктән һич аерылмаган гөлләре бөтен өйгә ямь бирә, җылылык тарата. Эштән шилтерләр бәйләп, бәйләмнәр бәйләп үскәч авыр булмады. Бер күршедән күреп чыктым да бер кыз өйрәткәнен. Чыктым да бәйләп карадым, бәйләп караганым чыкты. Бер дигән булып чыкты. Шуны бәйләдем. Хәзер менә мин карап берсенекеннән менә мәсәлән менә Филидәдән карап чыккан, урындыкка куйганнар да инде. Чыктым, бәйләп карадым. Кул белгәч инде барбер оңлашыла бит инде. Күңелгә тыныч рәхәтләнеп утырасың. Бер хәсрәт тә кермәй башка, бер шөгыль рәхәт белән. Кул эшенә утырсаң җаглый була. Яңа Карамал авылында гомер итүче Әлфинә һәм Тимерхан Асылгәрәевләрнең тормышка булган мәхәббәтләренә, һәр таңны сөенеп каршы алуларына, һәр чак хәрәкәттә булуларына сокланып кайттык. Мондый гаиләләр күбрәк булсын иде.